Сәлем дуслар, яңа влогымны Пирамида концертлар залының гримеркасынан башлап җибәрәм. Бүген безнең чыгыш. Вот, салатта килеп керде монда. Тышта яңгыр ява монда. Күзләрдән ышкыннардан бәхетле шигәле. Эй, молодец, эй, молодец. Знаешь, Вай. Эй, молодец. Сейчас слышу выступаю. Ой! Короче, төшереп бетереп булмады Пирамидада үземнең влогымны нормально иттереп. Без инде хәзер чыгыш ясадык. Киттек. Утюг алырга, утюг. Эй, безнең утюг ватылган, янып чыккан инде гастрольләр вакытында. Дорожный. Та-дам! Так, какой у нас здесь видео четвертый? Четвертый. Сегодня у нас в гостях побывала замечательная семья Салават Минниханов. Вот, yazılgan bir Минниханов и Гүзәлем. Кайда ул язылган? Кафе Азур. Какой вкусный здесь запах. Запах попкорна. Может, в кино сходим? Давно киноға йөргән юк. Сез йөрисезме? Нинди кинолар карыйсыз хәзерге вакытта? Нинди популярный фильмнар бар? Языгыз әле комментарийларга. Два. Вот таких вот. Нет, Вот это паровоз. есть дорожный. Вот он, вот. Вот это паровоз. Дуслар, булмады әле бу. Безгә кирәклесе булмады. Нәрсә, икенче магазингамы? Смотри, что я нашел. О, Benim бичеләр сытырга. zor ettirip görünüyor. Утюг, блин, не получилось, в общем. Значит, покупаем продукты и домой. Много брать не будем, потому что безнең ял көннәре бик насыщенный булырга тора монда. Иртәгә Актаныш, аннан Казан, аннан Кукмара. Biz менә беренче көн элек Апас районында бер авылда чыгыш ясадык. Һәм инде алар как раз выращивают укроп, базилик, һәм калганнар. Буlar каян килгән? Бу Мәскәүме? Юк, монысы Татарстан, монысы пойдет, в принципе. Әдә Мәскәүдән килгәндә укропка һәм менә шуларга күп добавляет концентрат химия. Әмма теге якта менә без Сабантуй булган җирдә анда бер химия бар. Просто молоко. Просто молоко ю. Они закрылись совсем. Ничего себе. Прямую. Йыла булган. Вкусняев, да? Ете башладык. Заказ бере башладык хәзер. Алар белән эшләмәйдек без элек. Аларның ассортиментлары тоже зур. Булар нормально, да? Давай попробуем. Попробуй. Ну чё, Матурам, иртәгә у тебя будет вкусный завтрак. Сәлам, блог. Без Актанышка килеп җиттек. Бүген 7/07/17. Самая популярная дата для свадеб. Һәм безнең туй Актанышта. 6 сәгатьлек юл. Мин әзрәк йоклап килгән идем. Шуңа күрә видухалар шәпски. Скамейкаларында. Егетләр разгружаются, а мин пока ял итәм. Ага, бу безнең гримерный.
чиста, көзгісі бар, розеткалар бар. В общем, біз әлі безенмеген не санмаған. Қазір әзірленемін енді мен. Пришли в человеческий вид. Тизден башлыйбыз, менің де әзір, салават та әзір. Нәрсесі шотландыра. Бұл той халал. Біз олар үшін бик шот, олар молодцы, һәм әйтәсем килә, халал тойлар это очень круто. Gençlerimizi Artur ve Ali'nin sesini koyun! Буквально 15 минуттан sonra hürmetli dostlar. День семьи. Менә берничә ел элек күктә ике йолдыз кабынган иде. Яңа көнем, сиңа сәламнәрем. Хәерле иртә, Казан. Бүген гаилә бәйрәме, день семьи, любви и верности. Һәм инде бу көнне 4 ел элек Салават үзенең әти-әниләре белән минем кулны сорарга килгәннәр иде. Шуңа күрә, наверное, иртәнге аш ниндидер оригиналь булырга тиеш. Матурым! Матурым, какие ты чувства испытывал, когда спрашивал у меня руку и сердце? Я волновался. Волновался. В спортзал хочу уже сходить. Уже нормально скинул вес. Сколько скинул? Не знаю, наверное. Грамм 200. Салават 90 күндә кубик арыясың диде. Нет, не слышала. Беру свои слова обратно. Яра, мин дә абонемент алам да синең белән бергә йөри башлыйм. Хәзер менә. Бар Планета Фитнеска йөр. Нет, ушки. 8 июль гаилә бәйрәме, бик матур число. 7 июль кебек бик популяр дата. Без кабат туйда, бүген без Казанда. Мано дигән ресторанда, шулай ук сезгә бәләкәй генә өлешләрне күрсәтеп алырмын.
Ой, қап-қараңғы ничего не видно. Қараңғы. В общем, той бітті. Ғойлы берем де өтіп барайын отыр. Уже 9-е, а не 8-е. В общем, кеттік біз отмечать День семьи, любви и верности. И выбрали мы Тедди Лаунж. Сенсис. Матурам, с праздником нас! Bayram bilan. За любовь. За любовь! За любовь. Sizlar oshadiq ishni, azrak oritdi, uyga qaytamiz. Narsa endi shuni bilan bitiramiz mening blogimni. Sizga blog yoqgan ekan layklar qo'yingiz, kommentariyalarıngizni kutib qolaman. Ham kelasi uchrashuvlarga qadar, пока-пока.